Борон заманда булган ти. Бер бабай менән бер әбей озак яшәгәндәр ти. Улар көнкүрештәре лә хәлле генә булган ти, тик бына бер бөртектә балалары булмау гына эстәрен кырып торган ти. Улардан ары һугылгандар, бире һугылгандар. Булар бала юклыктан ахыр килеп багыусыга баргандар. Багыусы уларга бер күкәй тоттырганда, ошо күкәйде ел буена кулыгыздан төшермәгез, әле берегез, әле икенчегез усыгызда тотыгыз дигән бер ел үткән. Әли менән бабай теге күкәйде тотып, яна багыусыга баргандар. Багыусы был күкәйде хәзер ашарга кушкан. Әбей менән бабай ашагандар. 9 айдан һуң уларның бер ир балалары булган. Уга Тимербулат дип исем кушкандар. Карт менән карсык быга шатланып бөтә алмаган. Тимербулат көнләп түгел сәгатьләп үскән ти. 16 яшь тулгас, ул дөнья күреп йөрергә сыгып китмәк булган. Ата-әсәһе каршы килмәрәне киткән ти. Тимербулат өй киткән ти, бара торгас, бер зур урманга барып киткән ти. Урманда ул бер зур ташка барып төртелгән. Тимербулат ни әсендер. Был ундай-бындай гына таш түгелде. Уның астында бер нәмә бардыр дип уйлаган, ташты күтәрмәк булган, бик авыр икән. Көскә генә кузгатып ситкәрәк тай шалдырган караһа, таш астында зур гына тишек барлыгын күргән. Тимербулат озак уйлап тормаган, тотканда шул тишектән аска төшәп киткән. Озак төшкән, төшеп иткәс, караһа, каршыһында бер ишек күргән. Шуны асһа, эсе ер өстендәге һымак яп-якты ти. Был бер зур кала икән. Ә үзендә ян әсәре юк ти. Йөри торгас, Тимербулат бер өйгә барып ингән. Тәүдә унда бер кем дә булмаган. Бераздан һуң бер карт килеп сыккан. Һин бында кайдан килеп сыктың дип һорашын. Был карт Тимербулат бәйнә-бәйнә һөйләп биргән, карт башын байкап куйган. Шунан әкүсең бармы һул тигән, бар тигән. Тимербулат шунан карт кесәһеннән кул яулыгын алып, идәнгә ташлаганда, алып бир әле минә шул яулыкты тигән. Тимербулат күпме генә тырышса ла яулыкты идәндән күтәреп ала алмаган. Шунан карт кесәһенән бер куык сыгарган. Уның эсендә ниндәйдер һыу булган. Карт Тимербулатка шул һыуды эсергә кушкан. Тимербулат эскән. Эсү менән галәмәт көсле бәһлүән булганда киткән. Был я хәзер алып кара инде. Шул яулыкты тигән карт Тимербулат яулыкты. Шунда ук идәндән алган. Карт уга кесәне һалып куй. Авыр хәлгә осрай калһаң, һелкеп алырһың тигәндә юк табылган ти. Тимербулат был ер асты калаһында бер ел торган ти. Бер заман ул әллә ниндәй куркыныс тавыш ишеткән. Тәҙрәнән караһа, ике башлы йылан өйрөнең ябырылып килгәнен күргән. Тимербулат шөрләп куйган. Шул ердә теге картты исенә төшереп, ул биргән. Яулыкты һелкеләп алган. Шул минутта уның каршыһына теге карт үзе үк килеп баскан. Карт Тимербулатка бер кылыч тоттырып йыландарга каршы сыгырга кушкан. Сыгыу менән уны йыландар камап алган. Шул вакыт Тимербулат уларны уңлы-һуллы сапкылап тураклай башлаган. Тиздән бөтә йылан өйрен кайратып бөтергән. Тик бер генә йылан касып котылып бында булган хәлде. Үзләренең батшаларына кайтып һөйләгән ти. Йылан батшаһы буны ишеткәс, котырны басуланган. Быга каршы бер нәмә эшләргә кирәк дип, үзенең якындарын кәңәшкә йыйган арала, ер йөзендә 300 елдан да ашу яшәгән бер йылан бар икән. Ул кешеләрне, уларның йомшак яктарын яхшы белә икән. Ана шул йылан Тимербулатты алып килүде үз өстенә алган. Тик бында уны тотулы гына ышандыра алмайым дигән. Бер вакыт калала йөрөгәндә Тимербулат бик матур бер кыз күргән. Яһәт кенә был кыз янына барып, уның кем кызы икәнен, бында кайдан килеп сыкканын һораган. Теге кыз мине бында ел ташланы дигән. Тимербулат уга гашыйк булып та өлгергән, озак уйлап тормай. Уны бисә итеп алып, бергә торала башлаган. Бераз вакыт үткәс, был һылыу катын ирене икәүләп ер асты дөньяһын кызырып йөреп кайтайыксы дигән. Тимербулат риза булган, сыгып та киткәндәр. Бара торгас, бер калага килеп ингәндәр. Булар бисәһе алдан, Тимербулат уның артынан барган. Әллә ниндәй бер һарайга килеп иткәндәр. Шул һарайның эсенә инеү менән һылыу бисә котус-кос йыланга әйләнгән дә куйган. Тимербулатты исәпһез күп йылан уратып алган. Уның каршыһына йылан батшаһы үзе лә килеп баскан. Йыландар үзара быны тере көйө курырга ине дип һөйләнә башлагандар. Бына шулай үлем куркынысы алдында торганда, Тимербулат капыл куй яулыгын булгап ебәргән. Каршыһына янә теге карт килеп баскан. Картты күрү менән йыландарның шатлары тагы ла арин киткән. Бер кеше урынына икәүҙе ашайһыбыҙ бар икән дип кыланалар икән. Бына карт капыл үзенең серле таяғын болғап куйган. Шунда ук бөтә йыландарҙы ут диңгеҙе камап алған. Шул ваҡыт йыландар ялынып ялбарып уйҙан ҡотҡарыуҙы һорай башлагандар. Теге ҡарт уларға батшағыҙ,
Тимербулатҡа үҙенең кесе ҡыҙын бирһә генә уттан ҡотҡарам тигән ни хәритәһең бит. Риза булырға тура килгән йылан батшаһы үҙенең кесе ҡыҙын Тимербулатҡа кейәүгә биргән. 1 йыл буйы егет торған ҡаланы ла уның үҙенә бүләр иткән ти.